Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Күңелле җәй ишек ачып керде. Тирәкләр сыргылт мамык очырды. Арышлар башак җибәрде, серкәгә утырды. Кыр өстендә вак серкә тузаннары оча. Бал исе борынга бәрелә. Әлеге юллар язучы Гарафи Хәсәновның «Июнь» дигән парчасыннан алынды. Кичә аның тууына 90 ел тулды. Казанда туып, татар мәктәбендә белем алган Гарафи Хәсәнов әдәбиятка бик яшьли килгән авторларның берсе. Ул 10 яше тулар-тулмас ук яза башлый. 13 яшендә чакта өметле яшь язучы буларак ул Татарстан язучыларының беренче съездында катнаша. Трибунага менеп, балалар әдәбияты турында чыгыш ясый. Шул еллардан ул әдәби иҗаттан аерылмый, туган як табигатен, һәр фасылның үзенчәлекләрен, тереклек дөньясын өйрәнеп, берсеннән-берсе матур хикәя парчалар иҗат итә. Аның әсәрләренә үзенчәлекле хикәяләү стиле, образлы сөйләм алымы хас. Ул табигать күренешләрен, кошларны, җәнлекләрне, хәтта үсемлекләрне дә кешеләр турында язган кебек җанландырып сурәтли һәм аларга карата үзенең сокланулы мөнәсәбәтен, карашын белдерә. Гарафи Хәсәновның китаплары табигатьне өйрәнүдә, аның байлыкларын киләчәк буыннарга саклап калу өлкәсендә зур тәрбияви әһәмияткә ия. Укучыларга ул 12 матур, җирем суым, шу, сайрар кышым оя тибә, кышларым, дусларым кебек китаплары аша таныш. Гарафи Хәсәновның әдәби тәрҗемә китаплары да бар. Ул Бөек Ватан сугышына кадәр үк Сергей Михалковның «Өч дуңгыз баласы» әкиятен һәм Николай Кононенконың «Бәләкәй испаннар» дигән хикәяләр җыентыгын тәрҗемә итеп бастыра. Джанни Родариның атаклы «Чипполино маҗаралары» дигән китабы белән дә беренче тапкыр без аның тәрҗемәсендә таныштык. Ә бүген әйдәгез язучы Гарафи Хәсәновның «Җир ул уртак йортыбыз» дигән китабыннан «Ак төнбоек» дигән парчасы белән танышыйк. Төннең озынлыгы бер саплам. Суның май кебек талгын вакыты, үләннең нәкъ тулып җиткән чагы. Без пишәнгә төштек. Пишәнлегебез тын инеш буенда, аның да киң булып җәелеп, бормаланып киткән урынында, болында. Ял иткән арада без малай-шалай су янына йөгерәбез, битләребезне, муеннарыбызны юабыз, бер-беребезгә су чәчрәтәбез, чыр-чу киләбез. Ә бер заман тирә-яктагы тынлыкта су өстенең гүзәллегенә сихерләнеп тынып калабыз. Төнбоекларны өркетмик дибез. Көннең нинди буласын шуларга карап беләбез. Куш йодрыктай чәчәк тимәләре бергәләп искә калыкса, көн менә дигән булачак. Күтәрелми торса, көн бүген йөзен чытачак, яңгыр башланачак. Бүген алар кояштан иртә искә калкалар. Ачылмыйча кояшны көтәләр. Кояшны үзебез дә көтәбез. Озакламый якты кояш күренер. Сусыл үләннәрдәге чык тамчыларын киптерер. Без шунда пишән җыя башларбыз. Ә күзләр һаман да чәчәк тимәләрендә. Матурның матурын, аларның ачылуын күрми калмыйк дибез. Иштә этләр өрүенә дә илтифат итмибез. Хәзергәле су өстенә ямьле яшел төс биреп, кул ясуыдай киң, йөрәк сыман уемлы төнбоек яфраклары гына тирбәләләр. Ичләрендә һава куышлыгы булганга, батарга уйламыйлар да. Шунысы кызык, төнбоек чәчәкләре җәйге көннең халәтен белгертә. Язгы суыклар җитүен, җылы чаклар җитүен. Менә табигатьнең хикмәте. Алмагачлар чәчәктә утырганда, май айында салкыннар булып ала ишәле. Көндүзләрен каты суыта, иртә кичен кырау төшерәм дип куркыта. Җимеш агачларының чәчәген, тернәкләнеп китәргә өлгермәгән кыяр, помидор үсентеләрен һәммәсен бер төн эчендә кырау сугу ихтимал.
Andı şaqta sen tünler boyu uşaq yağıp çıgasın, tütünden şırmattırasın. Bu kütülmegen soğuk qayşan biter dip ut yutasın. Kul yaki yırmak tiresine barasın, su üstüne qarysın, şunda senin işine жылы kire. Sen kütken uyumlı kin yafraklar, üske qalıqqan, tüm buyuk yafraklары. Senin de bilesin, hazır bu kütülmegen soğuklarga şik kilgen. Endi bir qalıqqaş, ol yafraklar hiç de batmılar, küzge tikli su üslerin yemlendirip turalar. Mene bir zaman qarşı yaqtagı sırtlar artından көңіллі yılmayıp quyosh көтерілі. Minnen de alda turgansız, mini de uzdırgansız deyip aşığıp uyalıp көтерілі ol. Көк yüzünde iyilme bulutlarda көріне, ақсыл көшme bulutlar, güya jilkenli kimeler, yüzeler, yüzeler, yüzeler. Biz haman әлі көріп tuymaslıqны көтәбіз. Bizning bilan birga jilkenli bulut kimeler, yefek su isimler, susak kerzinleri, ok yafrak taqiyalari, yanki hem bidre tallar da silkini qımşanуны unutkan. Saat 5'te tula. Şunda әлігі yeşil şeşek timeleri söz koyuşkanday birdem açılıp giteler. Açılgan biri ақ yıldız bulup qabına. Ақ tün bıyık. Tabiat bu şaqlıda maturlıqны tudırır. Paqlıq, saflıqны ijat iter iken deyip unutulup qarıyız. Sıqlanıp duyalmıyız. İsimge bayul tün bıyık. Aqlala isimli de ol. Suğul şeşegi de ol. Hatta nimfeyi de. Birsinden birsi matur isimler. Соңғысы бұрынғы грекlardan çıkan söz. İmiş bir sılu nimfı ақ tün bıyıkka aylangan. Legenda indi bu. Tiganın legendaga kiruğuna gajeplenir urun yok. Şul şaqlı güzel şeşekке bұрынғылар da sıqlanmay buldıra almaganlar. Her şeşek ortasında bir quyosh. Aytirsinle көктәге yaktı quyosh bile igizek. Şul sarı quyoshların көркем tursaytıp, alar günler boyu quyoshdan көз almay. Kişki 5'te yana su tübüne inerler. Ilik 4 kese yafrakların türüp yabarlar, anları gına eylenip de tulganıp bata başlarlar. Hazırga su üstü bayram günü көк. Yakınlarında sarı tün bıyıklar. Бұлары су үстіне де қағылмай, шаққына үске көтеріліп тұралар. Güya шулай қалқынып, недір көтелер. Әкітулері юққа болмаған екен. Bir zamanны үрдәк бәпкелері көрінді. Сыры йымғақшықлар, тик тұрмас құшшықлар, шумы бойнарға яратушылар. Алар қайларға ғына ұшып кетмеді, қайларға ғына үлгір езмеді. Әйтерсіңлі су шешеклері біле қуыш ойнады. Арада үтәкішті кие бар еді. Әңкәсі үстінде езді анысы. Тек олалай тынышқына түзіп ұтыра алмады, секіріп те түшті, тым бұйық яфрaq үстіне дәміне башлады. Әй, нешек тырышты ол. Nihayet kin yeşil yaprağı üstüne minip urnaştı. Su üstü uyunun көңіллі жәйгі бәйрәмні әне қай жерден, биіктен тұрып күзетті ол. Ғұмырға исте қалырдай көңіллі, емлі күн. Siz yazışı Ғарафи Хасановның «Ақ түн бұйық» деген паршасын тыңладыңыз.